الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر لتماشى شدار إفردا ألف با قرآن قصبق لارتب شروه بس Ғәрәп графикасы белән танышуыбызны һәм ғәрәп телендә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Ат-Табаридан риваят ителгән хадистә килә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Ғәрәп телен яратыгыз, чөнки аңа өч мөһим нәрсә бәйле. Беренчесе ахыр заман пәйгамбәре ғәрәп булган. Икенчесе Коръан ғәрәп телендә ингән. Һәм өченчесе җәннәт әһелләре гарәп телендә сөйләшәчәк. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Коръан укырга өйрәнергә ярдәм итәр һәм Коръан укучыларга күрсәтеләчәк бөек хөрмәткә ирешергә мөмкинлек бирер дип өметләнәбез. Ат-Тирмизидан риваят ителгән Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә булай диелә: "Кыямәт көнендә Коръан килеп, Аллаһ Тәгаләгә әйтер: "Әй Аллаһ, Коръан укучыны бизе, һәм ул кешегә хөрмәт таҗын кидерерләр." Шуннан Коръан әйтер: "Әй Аллаһ, син аңа өстәп бир, һәм аңа хөрмәт киемен кидерерләр." Аннары Коръан әйтер: "Әй Аллаһ, анардан риза бул, һәм Аллаһ Тәгалә ул кешедән риза булыр." Шуннан Коръан укучыга: "Укы һәм югары күтәрел. Дөньяда укыган шикелле укы" дип әйтерләр. Һәм ул кеше укыган һәр аят өчен аңа әҗерне өстәп бирерләр. Узган дәресләрдә без гарәп әлифбасының 15 хәрефен үзләштердек. Алар әлиф, бә, тә, сә, Джим, ха, хо, дәл, зәл, ра, зә, син, шин, сад, бад хәрефләре. Бүген без яңа хәрефләр белән танышырбыз һәм аларны сүз эчендә укырга өйрәнербез. Шулай итеп, бүгенге дәресебезнең беренче хәрефе та. Сез аны экранда күрәсез. Ул каты т авазын белдерә. Аның әйтелешен үзләштерү өчен иҗектә әйтеп карыйк: әлт, әлт, та, та. Та хәрефенең өч төрле язылышы бар: сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Киләсе хәреф ва. Ул та кебек үк языла, бары тик нокта гына өстәлә һәм каты в авазын белдерә. Бу аваз дөрес чыксын өчен телнең очы алдагы өске тешләргә тияргә тиеш. Әйдәгез аны иҗектә әйтеп карыйк: эл, эл, ва, ва. Ва хәрефе дә өч төрле язылышка ия: сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Киләсе хәреф айн. Сез аны экранда күрәсез. Айн гарәп телендәге бугас хәрефләренең берсе. Узган дәресләрдә өйрәнгән хә хәрефе кебек үк бугас өслеге белән тамакның артқы чите арасында әйтелә. Классик гарәп фонетикасында хә белән айн хәрефләренең артикуляция урыны васатул халк дип атала. Ягъни бугас уртасы. Әйдәгез айнны иҗек эчендә әйтеп карыйк: ә, ә,
Айн хәрефенең шулай ук 3 төрле язылышы бар. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз ахырында. Дәресебезнең киләсе хәрефе гайн. Ул айнгә охшаш, бары тик өстендәге ноктасы белән генә аерыла. Ул да бугаз хәрефе. Аны дөрес әйтү өчен телнең артқы өлешен йомшак аңкауга тидерергә кирәк. Ха авазын әйткәндәге кебек. Әйдәгез, гайнны ижек ишендә әйтеп карыйк. Әг. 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 Га. Га. Гайн хәрефенең дә 3 төрле язылышы бар. Сүз башында, сүз уртасында, сүз азагында. Әйдәгез, бүген өйрәнгән хәрефләр кергән сүзләрне укып карыйк. Бер уңайдан узган дәресләрдәге хәрефләрне дә кабатларбыз. Тактадагы сүзгә игътибар итегез. Иң элек уңнан беренче хәрефне табабыз. Бу айн. Аның белән без бүген таныштык. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аннары айн үстіндәге хәрәкәгә карыйбыз. Бу кыска ә авазын белдерә торган фәтхә. Димәк, ижек ә дип укыла. Хәзер сүзнең икенче хәрефенә күчик. Бу бә хәрефе. Аны сез беренче дәрестән үк беләсез. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Бә хәрефе өстендә дә фәтхә тора. Димәк, ижек бә дип укыла. Әлеге сүзнең соңгы хәрефенә күчәбез. Бу син хәрефе. Аның өстендә дә фәтхәне күрәбез. Димәк, ижек сә дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Ә бә сә. Ә бә сә. Әйдәгез, тагын бер сүзне алыйк. Беренче хәрефкә карыйбыз. Бу син хәрефе. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның астында и кыска сузык авазын белдерә торган хәрәкә кәсерә тора. Димәк, си дип укыйбыз. Икенче хәрефкә күчәбез. Монысы без бүген өйрәнгән айн хәрефе. Аның өстендә сәкен бар. Димәк, ижек сузык авазлардан башка гына укыла. Сир. Сүзнең өченче хәрефе ра. Аның өстендә дамма тора. Димәк, ижек ру дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Сир ру. Сир ру. Тагын бер сүзне укып карыйк. Беренче хәрефне искә төшерәбез. Бу шин. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның өстендә фәтхә тора. Димәк, ижек шә дип укыла. Икенче хәреф бә. Экранда сүз уртасындагы язылышы күрсәтелгән. Аның астында кәсрә тора. Димәк, ижек би дип укыла. Һәм инде сүзнең соңгы хәрефе айн. Без аны бүген үттек. Өстендә фәтхә тора. Димәк, ижек ә дип укыла. Сүзне тулайым укыйбыз. Шә би ә. Шә би ә. Тагын бер сүзне укыйбыз. Беренче хәреф без бүген өйрәнгән та. Аның өстендә кыска ә, а авазларын белдерә торган фәтхә килә. Та хәрефе каты, шуңа күрә хәрәкә дә калын а дип
укыла. Ижек та дип яңгыраячак. Сүзнең икенче хәрефе ра. Аның өстендә дә фәтха тора. Ижек ра дип укыла. Сүзнең соңгы хәрефенә күз салабыз. Бу ха. Аның өстендә дә фәтха. Димәк, ижек ха дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Та ра ха. Тараха. Киләсе сүзне карыйк. Беренче хәреф безгә таныш булган шин. Аның өстендә фәтха. Димәк, ижекне шә дип укыйбыз. Икенче хәреф та. Аның өстендә дә фәтха. Димәк, та дип укыла. Өченче хәреф бә. Шул рәвешле ул сүз азагында языла. Аның өстендә шулай ук фәтха тора. Димәк, ижек бә дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Шә та бә. Шә та бә. Алдагы сүзгә күчәбез. Беренче хәреф джим. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның өстендә фәтха. Димәк, ижек джә дип укыла. Икенче хәрефе хә. Булай ул сүз уртасында языла. Аның өстендә дә фәтха. Димәк, ижекне хә дип укыйбыз. Соңгы хәреф ва. Һәм ул да фәтха белән килә. Ижек ва дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Джә хә ва. Джә хә ва. Алга таба барабыз. Яңа сүз. Беренче хәреф без бүген өйрәнгән гаин. Шул рәвешле ул сүзнең башында языла. Гаин өстендә фәтхәне күрәбез. Димәк, ул га дип укыла. Икенче хәреф ра. Аның өстендә сәкен. Шулай итеп, ижекне кистереп гар дип укыйбыз. Өченче хәреф бә. Аның өстендә у. У кыска сузык авазларын белдерә торган хәрәкә домма тора. Димәк, ижек бу дип укыла. Сүзне тулайым укыйбыз. Гар бу. Гар бу. Һәм бүгенге дәресебезнең соңгы сүзен укыйбыз. Беренче хәреф ра. Фәтха белән ижек ра дип укыла. Икенче хәреф гаин. Ә аның астында кәсре. Димәк, ижек ғи дип укыла. Өченче хәреф бә. Фәтха белән ижек бә дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Ра ғи бә. Ра ғи бә. Мөхтәрәм кардәшләр, тапшыруыбызның 4-нче чыгарылышы ахырына якынлашты. Бүген без ғәрәп әлифбасының 4 яңа хәрефе белән таныштык һәм аларны сүзләр эчендә укырга өйрәндек. Шулай итеп, 4 дәрес дәвамында ғәрәп әлифбасының 28 хәрефеннән 19-ын өйрәндек. Бу бик яхшы нәтиҗә дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр, әссәләму алейкум ва рахмәтуллаһи ва баракатуһ.